сәхнә ул артист өчен бик безнең өчен изге урын. Ой, менә шулай дип тә язмыйм. Рәхмәт, Татарстанның халык артисты булырга хыялым. Артист, гармон белән дуслык кайчан башланды? Гармон белән дуслык минем 4 яшьтән берле инде. Бик күптәннән. Кем әйткәндәй, үземне белгәннән бирле шул гармон кулда инде. Әти музыкант. Әнием музыкант, безнең гомумән Гаилә музыкаль. Гаиләбез бөтенебез музыкальный. Иң беренче өйрәнгәнем исемдә шундый гармон, ак телле гармон иде. Әти шунда кызыл фломастер белән кирәкле кнопкаларын гына шунда буяп куеп, менә шуларга басып шуннан гына кичегәр дип өйрәткәне әлдә истә. Шулан инде ул бәләкәй гармон инде 7 яшында инде иң беренче баян белән киттеләр һәм баянда өйрәнергә мөмкинчелек булды инде. Шуннан соң инде дәвам иттем. Музыка мәктәбе белән, аннары музыка көллияте белән, институт белән һәм һаманда баян дустым һәрвакыт ян. Менә күп кеше сорау бирә инде. Менә син кеше белән бит инде әңгәмә кырганда теләсәң кайфта төшеп китә. Менә иң яхшы әйбер, иң яхшы кайф күтәрә торган әйбер менә шул музыкадыр дип уйлыйм. Һәм дә инде тагын сорау бирәләр шулай. Менә баянчылар ничектер үзенчә итеп җырлый беләләр дип. Мин шуның белән аңлатам. Баянчы гомумән музыканы кул белән тотып карап булмый аны. Берничектән только колак белән ишетеп кенә инде. Яки инде менә музыка коралында менә шу бармак белән шушы кнопкаларга тотынып, шуннан ки чыгаргач, менә ничектер музыканы башка төрле кабул итәсең. Аны тыңлап икенче төрле гомумән әйткәндә, үзең уйнап, үзең тавыш ки чыгарганда инде икенче төрле хисләр барып китә. Гармончы буларак кемнәргә уйнаганыгыз бар, нинди җырчыларга? Гармончы буларак минем иң бәләкәй хыялым иде Салават Закиш Фатхетдиновның янында булса да шунда басып торып бер баян күтәреп торасы иде. Аның концертларын инде бәләкәйдән үк карап, миңа андый бәхет татыды, Аллага шөкер. Иң бөек җырчылардан әйтәсем килә. Мин уйнамый калдым, Илһам Шакировка уйный алмадым. Әлфия апага күрдем, ләкин анарга уйный алмадым. Илһам апа каршында җырларга насип булды миңа конкурста. Гүләр апа Сулаймановага, Рима апа Ибрагимова. Һәм инде шушы әле аларны олылар рәтенә кертеп булмый, һәм инде яшь җырчыларга күпсен уйнарга туры килде. Уйнап тору, алар җырлаганда каушатамы? Каушата инде. Чөнки һәрбер җырчының үзенең теләге, үзенең ниндидер куйган кагыйдәләре бар. Салават Закишка уйнарга, анарга менә ул бер юлны җырлап бетергәч, икенче юлга кертеп җибәрер өчен анарга һәр даим кирәк баян тавышы белән кертеп җибәрә кирәк. Ул ишетмәсә ул шушы әйберне, бәлки кирип китмәскә мөмкин, я бәлки башка әйбер уйлап онытылып китәргә мөмкин. Венера Хатымны инде ул безнең классик җырчы буларак, аңа баян тавышы, аңа менә без әйтәбез инде проигрышлар вакытында гына кирәк. Ул ритм, тактны ул үзенчә хис итә, үзенчә аңлый аны, һәм анарга баян шул хәтле бик мөһим әйбер түгел. Сез бит үзегез дә гармончы булудан тыш, аннарысы инде үзегез җырлый да башладыгыз. Җырлауга ни өчен килдегез? Җырлау вокал белән гомумән әйткәндә шөгыльләнмәдем бердә. Иң беренче мине сәхнәгә алып чыкты, яни конкурслар белән созвездие инде ул вакытта иң шундый популяр конкурс булган вакытта бию белән мин бөтенләй биюче булып чыктым инде иң беренче катнаштым. Менә ничек икән әле? Язмыш шулайрак борылды. Аннары баян белән баянда уйнауына ничектер кызык түгел дип, баянда үзең уйнап, үзең җырла дип миңа тәкъдим иттеләр. Безнең авылда укытучылар. Менә шуннан җырга да менә гашык мәхәббәт шуннан менә тугандыр дип уйлыйм инде мин. Ничектер менә шушы өлкән җырчыларны тыңлап, аларның мелизматикасына игътибар биреп инде һәр җырчының үзенең тембрына ничектер шуларга игътибар биреп, үземдә дә менә шундый ниндидер мәхәббәт, шундыйдыр бер талант барлыкка килгәндер дип уйлыйм инде. Баянда уйнап җырлау
dersin aytkanda bek жеңіл iş түгел инде. Ике эшне бер юлы эшләргә кирәк. Ни өчен нәкъ менә шул әти-әниләр җырлый торган, менә шул совет чорында булган җырларга игътибар иттегез? Чөнки элеккеге җырларда гомумән әйткәндә мин үзем әкрен җырлар, салмак җырларга яратам. Аларда мәгънә күп. Элеккеге җырларда сүзләре дә аның шул кадәр чын күңелдән язылган икән сизелеп тора. Композиторлар да профессиональ дәрәҗәдә гармонизациясе аның музыканың алып барылышы теориясы буенча да бик дөрес итеп язылган җырлар. Бәлки күп җырлар халыктан чыккан җырлар, алар нота фәлән андый бер түгел, ләкин чын күңелдән чыккач ул менә кеше дә бит сөйләшкәндә чын күңел белән сөйләсә, син аны кабул итәсең, бөтенләй башка төрле инде. Җыр да менә шушылай тәэсир итә миңа никтер. Элеккеге җырларның тәэсире яңа җырларга караганда 1000 тапкыр, миллион тапкыр артыграк минем өчен. Шуңа да алар миңа якын һәм мин аларны чын ярату белән, мәхәббәт белән башкарам. Шуңа күрә әйдә, берәр җыр. Яхшы. Нишенче мәртәбә нурланып яз килде, тургайлар канатын кагынды. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургайым сагынды. Күзләрең сагышлы дип әйтте бер тургай, нишлим соң тургайым сагынды. Нишлим соң тургайым сагынды. Әйдәгез әле үзегезнең гаиләгез, әти-әнигез кайсы яктан сез гомумән үзегез турында кыскача гына таныштырып китегез. Бу хезмәтләрнең иң башлап җибәрүчесе инде әти белән әниемә мин мең рәхмәтлемен. Чөнки бәләкәй вакыттан ук инде шушы талантны күреп алып, дөрес юл белән җибәрүләр өчен мин аларга мең рәхмәтлемен. Әтим белән әнием минем хәзерге вакытта Чистай районы Татар Ялтан авылында яшиләр. Мин дә шунда үстем, бер туган апам бар. Хәзер инде без апа белән икебез дә гаиләле кешеләр, үзебезнең дә Аллага шөкер хатыннарыбыз бар, апаның ире бар, балаларыбыз бар Аллага шөкер. Әти-әни гади генә укытучылар. Шушы авылда алар шушы авылда танышканнар, шушы авылда өйләнешкәннәр, шушы авылда яшиләр һаманда. Әлфис, сез бит әниләр турында да бик матур җырлар башкарасыз. Менә әйдә әниегезгә багышлап берәр җырны. Яхшы. Инде бик сагынмам дип киттем авылдан, күңел бардыр сагынам. Сине калдым шуланда, сагынам шулада, син гомер итсән сагынам. Сине калдым шуланда, сагынам шулада, син гомер итсән сагынам. Ağırlık kürdün sin, barısına düzdün sin, kişirdin digine kılsaktan. Bignekler sikirli, tek bizinin şikirli, yaşidin elesin uşaktan. Bignekler sikirli, tek bizinin şikirli, yaşidin elesin uşaktan. Менә сез тәнкыйтькә ничек карыйсыз?
Мен тәнқидке бек кулай карыйм. Тәнқид булырга тиеш инде. Кеше Шулай да ашуны китерәдер бит. Ашу, мен ачуландырган кеше түгел. Язсыннар, мен начар язган кешегә, гомумән минем шундый гадәт, начар язган кешегә мен җавап кына бирмим. Яхшы мактаган язган кешегә дә, ой, менә шулай дип тә язмыйм. Рәхмәт бик, амин шулай булсын, рәхмәт дип язып кына җибәрәм. Әйтегез әле, татар сәхнәсенә менү авырмы? Хәзерге вакытта инде безнең шоу-бизнес кайданып бара. Элеккеге вакытта менә безнең җырчыларыбыз бармак белән генә санарлык булган булса, хәзерге вакытта җырчылар бик күп. Аларның профессиональ дәрәҗәдән караганда күбесен җырчы дип әйтеп тә булмый. Алар җырлаучы гына инде шушы. Булган җырларын башкаручылар гына дип әйтәм. Мин бер кешегә дә начарлык әйтәсем килми, ләкин теләсә кемнең сәхнәгә чыгып, анда тәртипсезләнмәсен. Сәхнә ул артист өчен бик безнең өчен изге урын. Чөнки сәхнә менә халык залда утырса, нигә сәхнәне биегрәк ясыйлар? Менә аның мәгънәсен белгән кеше генә шушы анда менеп начар әйбер күрсәтергә тиеш түгел дип саныйм. Тәртип булырга тиеш сәхнәдә. Һәм инде киемгә килгәндә дә хәзер теләсәң инде кием кия башладылар бит сәхнәдә. Ул шулып безнең татарның милләтнең дәрәҗәсен менә нинди дәрәҗәдә икәнлеген дә күрсәтә. Артист буларак иң зур хыялым халык мәхәббәтен яулап киләчәктә Татарстанның халык артисты булырга хыялым. Менә халык артисты. Берсен Ходай амин. Халыкның әйтерем икенче халыкның яраткан җырчысы булырга. Тапшыруның азагында инде мин башкарып үтәсем килә бер җыр сезнең игътибарыгызга, чөнки шушы тапшырудан безнең илнең төрле төбәкләрендә татарлар яши, шушы татарларга багышлап шушы җырны башкарып үтәсем килә. Исән-сау булыгыз, безнең бөтен дөнья татарларына зур сәламнар, Татарстаныбыздан, Казаныбыздан, мәркәзебездән. Һәм инде халкыма җырын башкарып үтәм. Исән-сау булыгыз барыгызда. Jırın qaynar şişime bulsa, tatlı suyun üzenişimi birer idim, hizmet sigen halkıma. Jırın qaynar şişime bulsa, tatlı suyun üzenişimi birer idim, hizmet sigen halkıma. Hizmet siyen halkıma